Бисмилла, альхамдулилля, вассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әмма бәгъд, Аллаһы Тәгаләне мактыйбыз, зурлыйбыз барча биргән ни'мәтләр өчен. Түребездән чыккан салават шәрифләр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи рухына барып ирешсә иде. Бүгенге дәресебездә Рамазан ае дәресләрендә инде без танышып китербез, ә кемнәргә менә Аллаһы Тәгалә рөхсәт итә ураза тотмаска, ягъни кемнең гозерләре бар. Бу шулай бик мөһим тема, чөнки бөтен кешегә дә ураза тоту фарыз түгел, чөнки Аллаһы Тәгалә ла юкаллифуллаһу нәфсән илля вуз'аха, Аллаһы Тәгалә бер кемгә дә күтәрә алмаслык йөкне йөкләми, һәм Аллаһы Тәгалә безгә авырлык теләми. Шуңа да менә без белергә тиешбез, кемнәргә соң Аллаһы Тәгалә мөмкинчелек бирде, гозер бирде шушы уразаны тотмаска. Ягъни шушы санаулы көннәрне инде тотмаска. Иң беренче сәбәп авырту кеше. Әгәр дә кеше менә авырту шулай ук бүленә, безнең авырту бар бит инде вакытлыча, шулай менә салкын тиде ди, яки анда бик каты инде эчебез авырта ди, яки баш авырта, вакытлыча авырту бар. Бер-ике көннән соң без төрле сәбәпләр алып, дарулар эчеп инде дәваланып, авыртудан сәламәтләнәбез. Ягъни шушы калган көннәрен инде без аннары нишлибез? Каза кылып, калган көн калган көннәрне каза кылабыз, калганын инде ураза тотуны дәвам итәргә тиешбез. Без аның турында әле сөйләшербез. Икенче авырту ул менә вакытлыча гына түгел, һәрдаим шулай авыртып тора. Ягъни бар менә безнең инде шикәр авырту белән авыртучылар шулай бит, алар һәрвакыт инсулин кадый. Башка төрле авыртучылар бар, алар һәрвакыт дару эчеп торырга тиеш. Алла сакласын, онкология белән чирләүчеләр анда һәм башка чир белән интегүчеләр инде. Алар һәрвакытта да менә ашап, ниндидер дарулар эчеп торырга тиеш. Әгәр дә шулай эшләми икән, аның хәле тагын да авырайга мөмкин. Һәм менә шуңа да Аллаһы Тәгалә бар нәрсәне белеп тора, шул кешенең холкында, аның организмында, чөнки ул аны бар иткән, нәрсә аңа файдалы, нәрсә аңа зыянлы, ул белә. Һәм Аллаһы Тәгалә шуңа да менә рөхсәт итә шушы авырту кешеләргә ураза тотмаска. Моңа дәлил булып тора Бакара сүрәсенең 184 аяты: "Фәмән кана минкум маридан ау аля сәфәрин фәиддәту мин әйямин ухар" ди. Әгәр дә инде берәрегез шушы Рамазан аенда ди инде ураза тота торган айда инде авырса яки сәфәрдә булса ди, нәрсә ди, башка көннәрдә шушы тиешенчә инде санап барып инде каза кылып уразасын тотып тотып бетерергә тиеш ди. Ягъни, димәк, менә икенчесе мусафир булачак, без аның турында әле сөйләшәбез, әмма әле авырту турында сөйләшә бетерик. Шуңа күрә нишләргә тиеш? Димәк, әгәр дә кеше вакытлыча гына авырый икән, шулай бит инде, салкын тиде ди анда, берәр төрле тән җәрәхәте алды ди, яки анда башка чир чыкты ди, һәм тота алмый ул. Яки тотса инде хәле тагын да начарайга тиеш, ул әле шушы көнне ашап, эчеп, дарулар эчеп дәваланырга тиеш. Димәк, мәсәлән, 3 көне калды икән моның авыртып, яки бер атна санап язып бара да үзенең календарына, ежедневнигына, блокнотына, дәфтәренә, шулай бит инде, шуңа хәтле көн авырттым дип. Рамазан ае беткәннән соң шушы көнне каза кылырга тиеш. Возместить, шушы кире кайтарырга тиеш калган көннәрен. Менә бу бер булды. Икенче, әгәр дә кеше мусульман табиблары диек инде, шундый ышанычлы табиблар инде, чөнки менә ни өчен мусульман дип әйтәләр галимнәр, кайбер шундый теге исламофоб диек инде, дингә каршы теге атеистик врач булса, нәрсәгә кирәк, тота күрмә дип теге дингә нәфрәт белән киресенчә теге тота ала. Андый авырту белән ураза тоту берни зыян да китерми. Әмма ул шушы дингә нәфрәт белән шушы кешене тыярга мөмкин ураза тотмаска. Шундый менә әшәкелек эшлисе килә. Анализлар яхшы, авырту теге ашау эчүдән тыелып торып бернинди авыртуны да теге начарлатмый хәлен инде тотала ул. Әмма ул яшереп теге менә бу дин йоласын үтәмәсен өчен шундый дошманлык күрсәтеп тотма, тотма ураза сиңа зыянлы дип теге ялганлап нитәргә мөмкин. Шуңа күрә табибка барганда да ышанычлы, шундый теге иман әһеле булса яки теге мусульман булмаса да, әмма теге на совесть эшли торган шундый чын ихлас кешегә барсаң, хәерле чынлап торып анализларны биреп, менә бу авырту белән, бу чир белән ураза тотырга ярыймы, ярамыймы дип сорарга. Әгәр дә ул чынлап торып шушындый чир, әгәр дә ачтырасың икән, шушы даруларны эчмисең икән, теге тәнебезгә инде файдалы матдәләр килеп тормый икән ризык аша, инде хәлең начарайга мөмкин, үлеп тә китергә мөмкинсең, яки инде тагын да начаррак стадиягә авыртуың ирешергә мөмкин дип әйтә икән, бу вакытта инде һичшиксез инде хәерлерәк ураза тотмаска. Һәм менә шушындый кеше гомумән ураза тота алмый икән, яки озын вакытта, мәсәлән, ураза тота алмый. Мәсәлән, җәй көннәрендә, яз көннәрендә безнең бит инде көн озын, шулай бит, аңа авыр. Әмма ул менә шушы озын вакытта тота алмый, чөнки аңа мәсәлән 5-6 сәгать саен дару эчеп торырга кирәк. Әмма ул тота ала кышкы вакытта. Кыш көне бит инде әз анда, шулай бит, шул ким дигәндә 5-6 сәгать кенә ураза тотасы. Әгәр дә ул кыш көне ураза тота ала икән, чөнки аның шушы авыртуы диек дару эчелә, аңа рөхсәт ителә икән, шушы 5-6 вакыт ачтыра ала ул, аннан соң гына менә ашарга, эчәргә, дару эчәргә кирәк. Ул инде хәерлерәк аны казасын күчерергә кыш көнендә. Ә теге фидия биреп кенә котылмаска, чөнки ан тасуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун ди Аллаһ та. Ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк, әгәр дә сез белсәгез иде ди. Шуңа күрә ураза тоту һәр вакытта да хәерле. Әгәр дә инде авыру шундый икән, вообще да инде менә син никак берничек тә ураза тота алмыйсың. Кыш көне дә, җәй көне дә шундый авырту һәрдаим менә дәваланганчы инде дару эчеп торырга кирәк сиңа, да кадап торырга кирәк, шунысы хәлең начар. Бу кеше ураза тотмый, бу нишләргә тиеш? Фидия түләргә. Ягъни, мәсәлән, һәрбер калган көне өчен бер мохтаҗ кешене ашатырга тиеш. Яки аңа тамагын туйырлык ризык алып бирергә тиеш. Пешмәгән ризык белән инде галимнәр теге кило ярымнан чуклый инде, 1 килограммда 500 грамм. Шулай бит инде шуңа калган көне өчен. Мәсәлән, теге бер айга инде 45 кило була бит инде. Шул ул аны инде теге бүлеп бирә ала инде. Анда, мәсәлән, 3 кило дөге, 3 кило гречка, 3 кило токма, 3 кило он шулай итеп теге 45 кило тутыра да, шуны берәр мохтаҗ гаиләгә яки берничә мохтаҗ гаиләгә бүлеп өләшеп чыга, яки инде шушы мохтаҗларны җыеп өенәме анда, мәчеткәме ифтар мәҗлесе кыла ала. Шуның белән инде бу шушы тота алмаган көннәр өчен фидия кылган була. Яки белә икән шундый ышанычлы кеше, искәрмә, ышанычлы кеше, теләсә кемгә түгел, шөгыльләнә икән шундый мохтаҗларны ашату эше белән, бирә, менә минем ураза тота алмыйм, шундый чирем бар, табиблар миңа шундый диагноз куйдылар, теге ашамыйча, эчмичә, дару эчмичә торырга ярамый, миңа фидия кылырга кирәк, менә сезгә сумма, менә 30 факир мескенне ашатырга кирәк, ифтар кылдырыгыз әле дип тапшыра икән. Шулай бит 30 мохтаҗның ул теге шәһәр җирләрендә күп бит инде андый мохтаҗ, теге авыр хәлдә яшәүчеләр, шуларны җыеп ашата икән инде, бу инде рөхсәт ителгән. Бу инде фидиядан китә. Яки менә шәһәр җирләрендә шулай эшлиләр, кафелар белән сөйләшәләр дә, мәсәлән, бар шушы тирәдә мохтаҗ авыр хәлле кеше өчен өчкә ялгап яши, балалары күп, теге акчасы җитеп бетми, шундый бар андыйлар. Менә теге русча әйткәндә инде теге благотворительность, шул хәерчелек белән шөгыльләнгәндә теге кардәшләр әйтә, менә чынлап та ди, без ди үзебез яхшы яшәгәч, тирә-якны бик күрә белмибез ди, әмма ди бар ди, менә ди шәһәрләрдә дә ди, районнарда да ди, кайбер җирдә, авылда да очрый ди, бик шундый авыр хәлдә яшәүчеләр ди, хәтта ди теге менә бер-ике көнлек ашарга ризыгы бар, аннан соң инде юк, чөнки аның бөтен акчасы теге кереме әз, шушы газына, утына түләргә китә, ризыгына бик теге коры сал, коры сарылы гына кала ди. Эшләп була ничек итеп тагын инде, менә кафедан, кафе белән сөйләшәсең дә, мәсәлән, менә шушындый гаилә бар иде, я берәр теге ни сатып ала инде кафеның берәр теге карточкаларын инде, анда теге подписьләр, печатьләр куеп инде, менә 30 көнгә 30 кешене ашата торган, ягъни менә шушындый гаилә, шушы карточка әйдә түлим, шушы кешеләрнең тамагы туйганчы ашатырсың әле дип. Ягъни шарт булып тора, шушы фәкыйрь мескен тамагы туйганчы ашату фидиядан китә инде. Һәм шушы карточкаларны шушы гаиләгәме, шушы мохтаҗгамы бирәсең һәм килеп шушы кафедан ифтар кыла икән яки сәхәр кыла икән инде, безнең инде шушы фидия түләнгән була. Шуңа күрә кыскача әйткәндә, Авырту кешегә ураза тотмаска рөхсәт ителә. Вакытлыча булса көннәрен санап бара, аннары инде каза кыла. Әгәр дә гомумән ураза тота алмый икән, ул фидия кылырга тиеш. Яки ул җыеп ашата, яки инде пешереп китереп бирә өенә инде имә, яки инде пешермәгән килеш менә кило ярымнан алып инде ризык бирергә тиеш инде. Бу беренче булды, ни, авырту. Икенче төркемгә рөхсәт ителә мусафирга. Әгәр дә кеше юлга чыга икән, шулай бит инде анда Мәскәүгә бара ди, Петербургка бара ди, бүтән илгә бара ди. Сәфәр вакытында аңа рөхсәт ителә. Шул ук аят әйттек бит инде, теге берәрегез Рамазан аенда авырса яки сәфәрдә булса, ул калган көннәрен инде каза кылырга тиеш дип инде. Без мәсәлән юлга чыктык икән һәм санап барырга кирәк. Мәсәлән, 3 көн юлда булдык, 5 көн юлда булдык, язып барырга кирәк. Рамазан аеннан соң шушы көнне безгә нишләргә кирәк? Каза кылырга, кайтарырга. Шушы көннәрне. Шуңа күрә уяу булырга кирәк, санап барырга кирәк, шушы көннәрне кире кайтарырга. Һәм монда сорау туа. Ураза тоту хәерлеме яки инде Аллаһның рөхсәтен кулланырга? Монда галимнәр әйтә, әгәр дә ди, сиңа сәфәр ди, бик каты мәшәкать тудыра икән, авырлык, шулай бит инде. Сиңа ди хәерлерәк шушы Аллаһ биргән рөхсәтне кулланырга. Чөнки шушы авырлык сәбәпле инде син калганнарга зыян китерәсең икән, авырлык тудырасың икән. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва әйтте, теге ләйсә минәл бирра сауму фис сәфәр ди, теге кешегә күрде дә теге кешегә авырлык тудырган бер ураза тотучыны инде. Ул безнең Бухари җыентыгында килә һәм әйтте теге, ну, тәкъвалыктан, теге изгелектән түгел ди, сәфәр вакытында ураза тоту ди. Аңа күрә кешеләргә дә авырлык тудырасың икән сәфәрдә имә зарланып, нитеп анда әйберләреңне ташытып инде хәерлерәк сиңа уразага кермичә инде ашарга эчәргә, теге көч куәтле булырга инде. Әгәр дә киресенчә инде теге ни, разница юк. Уразадамы син, уразада түгелме, бернинди теге аерма юк. Чөнки, әлхәмдүлилләһ, бүгенге көндә сәфәрләр элеккеге шикелле авыр түгел. Шулай бит, машиналарыбызда кондиционер бар инде, самолетта да кондиционер бар инде, уңайлыклар бар, әлхәмдүлилләһ, бернинди авырлык юк. Бу вакытта инде галимнәр әйтә, ураза тоту хәерлерәк ди. Чөнки Аллаһ субхана ва тәгалә дә бит инде әйтә, Ән тасуму хайрул лакум ин кунтум та'ламун дип ураза тотсагыз, бу сезнең өчен хәерлерәк ди. Чөнки ураза тоту инде ул, әгәр дә сәфәребездә менә бернинди авырлык та тудырмаса, һичшиксез инде хәерлерәк булып тора. Шуңа күрә монда сәфәрдә бер кеше дә инде тәнкыйтьләнми, шикаятен шикаять белдертә алмыйбыз. Әгәр дә ул авыз ача икән, нишләп син авыз ачтың Рамазан аенда дип, чөнки рөхсәт ителгән. Әгәр дә ул ураза тота икән, без аңа да инде нишләнмибез, төрттерә алмыйбыз, аңа бәйләнә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә рөхсәтен нишләп кулланмыйсың син дип. Чөнки әгәр дә инде бер тигез икән, ураза тоту да бер ни авырлык китерми икән сәфәрдә инде, бу вакытта инде дәлил нәрсә, ураза тоту сезнең өчен хәерлерәк. Шуңа күрә менә моңа инде шулай игътибарлы булырга кирәк. Өченче кеше кемнәргә? Әл-кәбиру фиссин, ягъни олы яшьтә булучылар. Сән 80, 90, 100 яшьлек анда әби-бабалар, әгәр дә инде бит инде все организм тузган, искергән, шулай бит инде. Ана һәрвакыт теге көч куәтен саклар өчен ашатып теге русча әйткәндә заправить итеп торырга кирәк, шулай бит. Һәм менә ни шушы олы яшькә җитеп, барчабызга да инде шушындый яшьләргә ирешергә язсын ия, кемнәр инде шушы яшькә иреште, аларны хөрмәт итеп, аларны тәҗрибәсен алып яшәргә насыйп әйләсен иде инде. Андый үрнәк бирүче әби-бабалар тагын да күп булсыннар иде, бигрәк тә безгә яшьләргә, менә шундый олы яшьтәге безгә үрнәк күрсәтүче әби-бабайлар җитми, менә шушындый ак яулыклы, ак сакаллы бабайлар тагын да күбрәк булып, үзләренең хикмәтләре белән, үзләренең тормыш тәҗрибәсе белән, үзләренең шушы изгелек, хәерле гамәл кылып яшәгән юлларын безгә күрсәтүчеләр күбрәк булса, ул безгә инде яшьләргә тагын да диндә ныгырга да, гомумән, хәерле, файдалы эшләр эшләргә дә инде безгә күп ярдәм итер иде. Шуңа күрә мондый кешеләр тагын да күбрәк булсын. Һәм менә шундый олы яшьтәге кешеләргә инде Аллаһы Тәгалә шулай рөхсәт итә ураза тотмаска. Ва алаллазина ютикуна фидьятун тааму мискин ди. Аллаһы Тәгалә нәрсә ди? Кемдә кем инде уразаны тота алган килештә дә калдырса да, аңа фидия кылу тиеш була. Ягъни монда инде искәртә нәрсәләр, кемнәр инде нитеп шушы тота ала, әмма бик авыр. Шулай бит инде хәле бетә, шундый хәле начарайга мөмкин, ятып кына тора, йөри дә алмаска мөмкин. Мәсәлән, бабай бар, мәчеткә йөри, уразага керә икән, хәле шуңа начарлана, мәчеткә дә йөри алмый, дару эчәргә дә мөмкин, шуның хәлен тагын да начарайта икән инде. Олы яшьтәге кеше нишләргә тиеш? Фидия, ягъни фидия түләргә. Әйткән идек бит, авырту кеше турында, монда шулай ук инде шушы олы өлкән кеше инде. Әгәр дә мөмкинчелеге бар икән инде, шулай бит инде, балалары ярдәм итеп тора, пенсиясе җыела, калып бара икән, мөмкинчелеге бар икән, ул инде шулай ук үз өстендә бурыч булып тора, шушы Аллаһ каршында хакын үти алмаган күрә, Аллаһ каршында булган бурычны түли алмаган күрә, ул нишләргә тиеш? Ничек итеп кайтара шушы уразасын? Фәкыйрь мискиннәрне, мохтаҗларны ашатып. Шул ук инде авырту кебек инде, я җыеп ифтар кылдыра инде фәкыйрь мөшкә, я өйдә, я мәчеттә, я берәр кафега инде, я инде ризык сатып алып, шушы санап киттек бит инде, калган көненнән 1 кило ярымнан инде өләшеп инде шушы мохтаҗларга ризык биреп инде нишли, шу тотмаган гозерен инде Аллаһ каршында үти. Әгәр дә инде мөмкинчелеге юк икән инде, мәсәлән, пенсиясе дә инде җитеп бетә, теге менә-менә генә җитеп кенә бара инде шул даруларына, ашау эчүләренә дигәне калмый ул аның. Шулай бит, балалары да ярдәм итми икән инде, яки балалары юк икән инде. Аллаһ Тәгалә бу вакытта ла юкаллифуллаһ нәфсән илля вусаха, бер кешегә дә булдыра алмаган нәрсәне йөкләми. Һәм дүртенче, кемнәргә рөхсәт ителә? Бала көткән, балага узган хатыннарга, бала ашатучы хатыннарга, әгәр дә бала ашата икән инде, сөте бетә, сөте кими, шулай бит инде, балага зыян килүдән курка икән, бу хатын-кызларга инде рөхсәт ителә уразага кермәскә инде. Һәм бу хатын-кызлар инде каза гына кылырга тиеш. Без бит инде әйткән идек, менә шулай хатын-кызларның тагын үзенчәлеге бар. Әгәр дә нифас каны килә икән, без аны әле хәзер дә яра, бишенче сәбәп булып тора, аңа кермибез. Менә балага узган, бала ашаткан хатын-кызга инде рөхсәт ителә ураза тотмаска. Әгәр дә теге хәлен теге яхшы хис итә икән инде, сөте дә кимеми, шулай бит инде, үзен яхшы хис итә, бу вакытта ураза тота ала, бернинди проблема юк. Әгәр дә инде начар хис итә икән, сөте кими икән, бу вакытта Аллаһ Тәгалә рөхсәт итә уразага кермәскә. Моңа дәлил булып тора инде менә Әбу Давыд җыентыгында килгән хәсән дәрәҗәсендә хадис. Инналлаһу азза ва җәл, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Нәрсә диде? Инна Аллаһ азза ва җәл вада анил мусафир ас-сала ва анил мусафир вал хамил вал мурди ас-саум ау ас-сиям ди. Менә теге мусафир кешегә намазларны кыскартырга диде, инде бер өлешен укырга Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте. Һәм шулай ук инде мусафирга, шушы балага узган хатынга, бала ашатучыны хатынга шушы ураза тотмаска Аллаһ Тәгалә рөхсәт итте диде. Менә бу дәлил булып тора инде. Безгә инде нишләргә? Шушы хатын-кызларга инде җиткерергә, әгәр дә авырлык килә икән, тотмаска һәм шушы көннәрне санап барып када кылырга. Мәсәлән, бер көн тота, бер көн тотмый, бер көн тота, бер көн тотмый, шулай да булырга мөмкин. Яки ике көн тота, бер көн ял итеп ала, шулай булырга. Менә шушы калган көннәрен язып барып, аннан соң инде кыш көннәрендәме, кыска вакыттамы, башка айлардамы инде каза кылырга тиешле, кайтарырга тиешле. Русча әйткәндә, должна возместить. Бишенче, кемнәр инде ураза тотмый, ул әйткәнебезчә инде, үткән дәрестә дә әйткәне, хайз, ягъни күрем булган вакытында, месячный булган вакытта һәм послеродовое кровотечение, нифас каны килгәндә инде. Бу хатын-кызлар шулай ук инде ураза да тотмый, намаз да укымый. Һәм каза кылырга тиеш уразасын. Карагыз уразаның өстенлеген. Намазны бит кайтармый, шушы вакытта намазларын укымаган хатын-кызлар. Күрем вакытында шулай бит, яки нифас вакытында. Әмма уразаны кайтарырга тиеш. Бу күрсәтә намаз, уразаның өстенлеген, уразаның нинди мөһим гыйбадәт булуын. Шуңа күрә менә күрем вакытында 7 көн калды икән ул хатын-кызның, ул 7 көн инде каза кылырга тиеш Рамазан аеннан соң. Яки кышкы айда анда. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, бу сүзләргә дәлил Бухари җыентыгында килгән хәдистә, "Әләйсә иза хада ләм тусалли ва ләм тасил ва ләм тасум" ди. Хатын-кызга да инде, әгәр дә хайз каны килсә ди, ул ди намаз да укымый һәм инде ураза да тотмый ди инде. Һәм менә бу гамәлләр булды, кемнәргә инде рөхсәт ителә, гозерле була, уразага кермәскә. Һәм без алдык инде шулай бит, ничек фидия түләргә тиеш ул, ничек итеп инде каза кылырга тиеш. Шуңа күрә менә бу төркемгә керәбез икән, ураза тотмыйбыз икән, көннәребезне санап барырга кирәк. Әгәр дә гомумән тота алмыйбыз икән, инде без Аллаһ каршында фидия түләргә бурычлыбыз. Аллаһ субхану ва тааля шушы гозерләрдән булсак безне бездән Аллаһ та таләп иткәнчә шушы әмерләрен эшләргә язсын ия. Әгәр дә инде шушы гозергә эләкмибез икән, Аллаһ Тәгалә инде риза булырлык уразалар тотарга Аллаһ Тәгалә һидәят тәүфигын бирсен ия. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла иляһа астагфирука ва атубу илейк. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول